Хәерле көннәр, һәм менә без милләт турында сөйләшергә булдык, һәм менә минем әңгәмәдәшем менә бу кәнәфидә утыра, ул ясалма фәһем, ягъни искусственный интеллект, һәм без аның белән милләт турында сөйләшербез. Ясалма фәһем, менә әйт әле, татар теленең киләчәген син ничек күзаллыйсың? Хәерле көн! Мин киләчәктә өмет белән карыйм. Телне үстерү өчен заманча технологияләрдән файдалану, мәсәлән, онлайн-курслар, мобиль кушымталар, күп кешегә телне өйрәнергә мөмкинлек бирә. Мәктәпләрдә һәм югары уку йортларында татар теле дәресләрен көчәйтү дә мөһим. Хөкүмәт тарафыннан телне яклау программаларының булуы да зур әһәмияткә ия. Шулай ук мәдәни чаралар, фестивальләр аша телгә һәм традицияләргә карата кызыксынуны арттыру да әһәмиятле. Менә шундый адымнар белән татар теленең киләчәге бик якты булырга мөмкин. Син бик каты мактамыйча гына сөйлә. Менә күп бит инде хәзерге вакытта андый чаралар да, әмма телне белүчеләр бит кими бара. Нишләргә кирәк? Менә тәнкыйди, тәнкыйть сүзләре дә әйт безгә. Татар телен өйрәнүдә кайбер авырлыклар булырга мөмкин. Беренчедән, практиканың җитмәве. Телне куллану өчен мөмкинлекләр аз булырга мөмкин. Екенчедән, ресурсларның сыйфаты төрле. Кайбер әсбаплар һәм онлайн ресурслар җитәрлек дәрәҗәдә яхшы эшләнмәгән булырга мөмкин. Ә менә татар телен белүчеләр саны елдан-ел кими бара. Ни сәбәпле шулай ул? Татар телен белүчеләр саны кимүнең берничә сәбәбе бар. Беренчедән, глобализация һәм шәһәрләшү нәтиҗәсендә яшьләр күбрәк рус яки инглиз теле кебек халыкара аралашу телләренә өстенлек бирә. Икенчедән, татар телен өйрәтү мәктәпләрдә тиешле дәрәҗәдә оештырылмаган булырга мөмкин. Шулай ук кайбер ата-аналар үз балаларын татар теленнән бигрәк башка телләрдә белем алырга өнди. Бу да телнең көндәлек кулланышын киметә. Ә нишләргә кирәк соң инде? Татар телен саклау өчен берничә мөһим адым бар. Беренчедән, гаиләдә һәм җирле җәмгыятьтә татарча сөйләшүне дәртләндерергә кирәк. Икенчедән, мәктәпләрдә татар теле дәресләрен арттыру, заманча укыту алымнарын куллану. Өченчедән, татарча мәдәни чаралар, концертлар, театрлар, фильмнар һәм китаплар чыгару кебек эшчәнлекне үстерү мөһим. Вә заманча технологияләр ярдәмендә татар телен популярлаштыру да милләтне саклауга булышачак. Бу эшләр барысы да милләтнең киләчәген тәэмин итәргә ярдәм итәр. Бу бит бик гомуми сүзләр белән сөйлисең. Ә конкрет нинди тәкъдимнәрең бар? Конкрет тәкъдимләр, мәсәлән, мәктәпләрдә татар телендә укытуны арттыру вә аның сыйфатын күтәрү, гаиләләрдә балалар белән көндәлек тормышта татарча сөйләшүне ресурслар булдыру, татар мәдәниятен популярлаштыру өчен фестивальләр, театраль куелышлар вә концертлар үткәрү дә кирәк. Цифрлы мохиттә татар телендә контент булдыру, мәсәлән, мобиль кушымталар, онлайн курслар вә социаль челтәрләрдә актив рәвештә татарча язмалар язу да нәтиҗәле булыр. Болар барысы да эшләнә бит инде. Әмма татар телен белүчеләр арта дип әйтеп булмый. Нишләргә соң? Бәлки яңа технологияләрдән активрак файдалану кирәк. Мәсәлән, татар телен популярлаштыру өчен кызыклы вә файдалы мобиль кушымталар эшләү, виртуаль реальлек проектлары аша татар мәдәниятен тәкъдим итү. Шулай ук татар телендә заманча вә кызыклы контент булдыру, мәсәлән, веб-сериаллар, YouTube каналлары аша яшь буынны җәлеп итү. Бу чаралар татар теленең актуальлеген вә кулланышын арттырырга ярдәм итә ала. Болары да бар кебек инде, аның мобиль кушымталар бит инде бар. Аз дип уйлыйсыңмыни аларны? Җитмиме? Татар телен популярлаштыру өчен социаль челтәрләрдә активрак булу мөһим. Татар телендә кызыклы вә заманча контент булдыру, мәсәлән, блоглар, видеодәресләр, подкастлар ясау кирәк. Шулай ук татар телендә популяр яшь ютуберлар вә блогерларны булдыру, аларга ярдәм итү дә мөһим. Бу чаралар татар теленең көндәлек тормышта киңрәк кулланылышын тәэмин итәргә мөмкин. Аңлашылды, һаман бер тәкъдимнәр. Шулай да бит менә син, син беләсеңме, менә ясалма фәһем, менә татарча белүчеләр бит кими бара. Нигә кими соң алар? Шушы син әйткән әйберләр җитмиме, мобиль кушымталар? Кичерегез, ялгыш аңлаганмын. Сез хаклы. Татар телендә мобиль кушымталар вә цифрлы контент бар. Ләкин аларның санын вә сыйфатын арттыру, заманча технологияләрне күбрәк куллану кирәк. Яңа форматларны, мәсәлән, виртуаль вә өстәмә реальлек кушымталарын үстерү, татар телендә уеннар булдыру кызыксынуны арттырырга мөмкин. Бу яктан эшләү файдалы булыр иде. Син үзеңне ясалма фәһемне кулланырга кушасың инде, әйеме? Әйе, дөрес әйтәсез. Ясалма фәһем технологияләрен, мәсәлән, виртуаль ярдәмчеләр яки сөйләм тану кушымталары аша татар телен өйрәнүдә вә куллануда файдаланырга мөмкин. Бу технологияләр телне өйрәнүне кызыклырак вә уңайлырак итә ала. Гаяз Исхакый язган 200 елдан соң инкыйраз булачак дип. Менә 200 елдан соң инкыйраз булачакмы? 80 елдан соң татар халкы бетәчәкме? Гаяз Исхакыйның мондый сүзләре татар халкының киләчәге өчен борчылуның бер чагылышы. Әмма безнең кулда киләчәкне үзгәртү мөмкинлеге бар. Хәзерге вакытта күп кенә инициативалар, проектлар һәм чаралар татар халкын һәм телен саклауга юнәлтелгән. Халыкның үзаңын күтәрү, телне көндәлек тормышта куллану, заманча технологияләрдән файдаланып телне популярлаштыру, болар барысы да безнең кулда. Хәрәкәт итеп, тырышып эшләсәк, 2 елдан да соң татар халкы һәм теле сакланыр дип ышанам. Рәхмәт инде матур сүзләреңә. Ә менә син кайчан акцентсыз татарча сөйләшергә өйрәнәсең? Шушы кулланылыш арткачмы? Минем очракта ясалма фәһем буларак акцент яки тел үзенчәлекләрен өйрәнү кулланучылардан алынган күпсанлы мәгълүматларга нигезләнә. Шулай итеп, мин төрле акцентларны вә сөйләм үзенчәлекләрен шушы мәгълүматлар аркылы үзләштерәм. Сез сөйләшкән саен мин дә күбрәк өйрәнәм вә киләчәктә сөйләмегезгә охшашрак җавап бирә алачакмын. Сезнең сөйләм үзенчәлекләрегез шундыйрак җаваплар әзерләргә ярдәм итәчәк. Иң мәшһүр татарлар дигәндә син кемнәрне атар идең дөньядагы? Иң мәшһүр татарлар арасында Габдулла Тукай, татар халкының бөек шагыйре. Шагыйрьнең иҗаты вә мирасы татар мәдәниятендә зур урын тота. Шулай ук Рудольф Нуриев, бөтен дөньяга танылган балет биючесе. Дамир Юсупов, талантлы очучы, 2019 елда авария хәлендәге самолетны уңышлы утыртып, күпләрнең гомерен саклап калды. Болар татарларның дөньякүләм танылган кайбер вәкилләре. Менә синнән сорамакчы идем. Син кайсы җырчыларны популяр дип саныйсың? Кемнәрне тыңларга киңәш итәсең безгә? Әгәр татар җырчылары турында уйласак, Салават Фәтхетдинов, Зәйнәб Фәрхетдинова, Хәния Фәрхи һәм Элвин Грей, аларның һәрбере үзенчәлекле иҗатлары белән билгеле. Заманча татар музыкасында Элвин Грей белән беррәттән Гүзәлия, Динара Рәхмәева, Ришат Төхбәтуллин кебек башкаручыларны тыңлап карарга мөмкин. Аларның Альтернатив музыкадан кемнәрне тәкъдим итәсең? Әйе, альтернатив татар музыкасында да кызыклы башкаручылар бар. Жуна төркеме, Кряж, Бармак һәм Шурале кебек проектлар үзенчәлекле тавыш һәм стиль белән аерылып тора. Бу төр альтернатив вә этник элементларны татар музыкасына уңышлы кушалар. Нинди режиссерларны әйбәт дип атыйсың? Татар киносында режиссерлардан Айдар Вәлиев, Илшат Рәхимбай, Нурбәк Батуллин кебек исемнәрне атау урынлы. Алар үзләренең фильмнары белән татар кинематографиясын үстерүгә зур өлеш кертәләр. Ә кайсы спектакльләрне, кайсы татар спектакльләрен атар идең менә? карарга киңәш итер идең? Татар театрыннан берничә күренекле спектакльне атап үтәргә була. Зәңгәр шәл, Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамаша театрын. Шулай ук Галиәсгар Камал театрында куелган Кара чикмән дә бик танылган. Болардан тыш, Әлмәндәр спектакле дә татар театрының классикасы булып санала. Ә соңгы араларда куелган спектакльләрдән кайсын әйтәсең? Соңгы елларда куелган спектакльләрдән Миркәй белән Айсылу Галиәсгар Камал театрында зур уңыш казанды. Шулай ук шул ук театрда куелган Әрем исе спектакле дә тамашачыларның яраткан әсәрләреннән берсенә әйләнде. Бу спектакльләр заманча татар театр сәнгатенең күренекле үрнәкләре. Ә менә кайсы режиссерларны әйтер идең син, карар, аларның спектакльләрен карарга киңәш итер идең? Кайсы татар режиссерлары әйбәт спектакльләр куя? Татар театрында берничә күренекле режиссер бар. Фәрит Бикчәнтәев Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры. Аның эшләре югары бәяләнә. Илдар Хәйруллин да сәләтле режиссерлардан берсе. Аның куелышлары да уңышлы. Бу режиссерлар татар театрына зур өлеш кертүчеләрдән. Рәшит Заһидуллин. Ул да үзенең үзенчәлекле куелышлары белән мәгълүм. Әйдәр Җаббаров, Фәрит Дәүләтшин кебек режиссерлар да үзләренең оригиналь куелышлары һәм сәләтләре белән билгеле. Тагын? Тагын соравың булса, бирә күр. Яхшы. Ә менә язучылардан кемнәрне атар идең? Татар әдәбиятында классик язучылардан Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Һади Такташ һәм Шәриф Камал кебек олпат шәхесләрне атарга була. Ә хәзерге заман язучылардан Рабит Батулла, Нәбирә Гыйматдинова һәм Зөлфәт Хәким иҗаты белән танышырга киңәш итәр идем. Кайсы романны атар идең? Менә соңгы елларда язылган кайсы романны укырга киңәш итәсең? Соңгы елларда язылган кызыклы романнарның берсе Рабит Батулланың Әлдермештән Әлмәндәр романы. Бу әсәр милли тамырларга нигезләнгән тормыш фәлсәфи сорауларны күтәрә һәм аны укып татар халкының язмышы турында уйланырга мөмкин. Әлдермештән Әлмәндәр әсәре Рабит Батулланыкы түгел, Туфан Миңнуллинныкы. Син шуны белмисеңмени? Гафу ит, ялгышканмын. Әйе, дөрес әйтәсең, Әлдермештән Әлмәндәр әсәрен Туфан Миңнуллин язган. Бу әсәр татар театрының күренекле әсәрләренең берсе һәм ул татар халкының тормыш кыйммәтләре, хисләре һәм авыл тормышы турында тирән фәлсәфи уйларны чагылдыра. Рәхмәт төзәтүең өчен. Синең калган фикерләреңдә дә хаталар күп. Фәрит Дәүләтшин, мәсәлән, ул театр режиссеры түгел, кино режиссеры. Гафу ит хаталар өчен. Киләчәктә аңлаешлырак һәм төгәлрәк җавап бирергә тырышырмын. Рәхмәт төзәтүләрең өчен. Ә кайсы газетларны, интернет басмаларны укырга киңәш итер идең? Кайсы сайтларны татарча? Татарча яңалыклар һәм мәгълүмат өчен Татар-информ агентлыгының сайты Татар-информ татар бик яхшы чыганак. Шулай ук Интертат, интертат.татар заманча яңалыклар һәм кызыклы мәкаләләр өчен популяр. Шулай ук Безнең гәҗит, Безнең RU татар телендә төрле темаларга мәкаләләр тәкъдим итә. Син бездә булгач шулай дип әйтәсең инде. Син дөресен әйт менә, тәнкыйди дә әйт. Ярыймы? Әйе, сүз. Ярый, аңлашылды. Тагын нәрсә турында сөйләшәбез? Менә алайса менә журналистларны да атап кит инде. Кайсы журналистларны укырга киңәш итер идең? Татар журналистларына килгәндә, Римзил Вәлиев, Римма Бикмөхәммәдова, Лилия Сәләхетдинова кебек авторларны укырга тәкъдим итә алам. Бу журналистлар Татар җәмгыятенең төрле якларын яктыртып, кызыклы һәм мәгънәле язмалары белән танылган. Ә татарча язучылардан? Татарча язучы журналистлардан Алсу Хәсәнова, Нәзирә Рәфиева, Гөлназ Бәдретдинова һәм Риммә Авзалова кебек авторларны укырга киңәш итәр идем. Менә күптән түгел генә Казанда зур чара узды. БРИКС дип атала, әйеме? Менә син ничек уйлыйсың, бу безнең татар теленә, Татарстанга ничек булды? Менә уңышлымы ул, файдалымы ул? Ничек син бәялисең менә шушы БРИКСны? Әйе, Казандагы БРИКС саммиты Татарстанга зур йогынты ясады. Беренчедән, бу чара Татарстанны халыкара мәйданда күрсәтү өчен шәп мөмкинлек булды. Татарстанның икътисади мөмкинлекләре, мәдәни байлыклары һәм күпмилләтле мохите чит ил кунакларының игътибарын җәлеп итте. БРИКС илләре белән хезмәттәшлек ныгытылу Татарстанга инвестицияләр җәлеп итеп, икътисадны төрләндер һәм яңа технологияләр кертергә мөмкинлек бирә. Моннан тыш, бу чара нәтиҗәсендә Казанны җәмәгать транспорт системалары яңартылды, туристик зоналар төзекләндерелде. Татарстанда яшәүчеләр өчен дә, туристлар өчен дә уңайлы шартлар туды. Аңлашылды. Ә, нинди тәнкыйть сүзләре әйтер идең? Нинди тәнкыйть сүзләре Кыска әйтер итеп идең? әйткәндә, Әйе. БРИКС саммиты Татарстан өчен бөтендөнья мәйданында танылу, инвестицияләр җәлеп итү һәм инфраструктураны үстерү мөмкинлекләре бирде. Менә Украинадагы конфликт кайчан бетәр икән? Украинадагы конфликт катлаулы һәм авыр хәл. Бу конфликт күп кешеләргә кайгы китерә, икътисади һәм сәяси кризислар тудыра. Кызганыч, ике якка да зыян сала. Тынычлыкка омтылу сөйләшүләр һәм килешүләр эзләү, хәлне киңеләйтү өчен иң яхшы юл. Кайчан туктар икән? Моңа аңлатма бирә алмыйм, ләкин, әгәр теләсәң, тагын бер кат сорау биреп кара аласың. Тагын бер сорау бирсәм дә, җавап бирә алмыйсың бит инде син. Шуңа күрә бүтән сорау бирәбез инде хәзер. Менә ничек уйлыйсың, Татарстанның якын тирәдәге киләчәген син ничек күрәсең? Теге майламыйча гына җавап бир әле, менә син матурлап җавап бирәсең бик каты. Әйе, Татарстанның киләчәге зур мөмкинлекләр белән тулы дип уйлыйм. Беренчедән, яшьләрнең белем дәрәсе һәм мәдәни үзаңы. Бу киләчәктә иҗтимагый һәм мәдәни үсешкә этәргеч бирәчәк. Икенчедән, Татарстанда бизнеска һәм инновацияләргә уңайлы шартлар бар, шуңа күрә яңа технологияләр һәм стартаплар барлыкка килә. Татарстанның күпмилләтле һәм күптелле булуы да өстенлек, чөнки бу халкыбызның рухи байлыгын саклап калырга ярдәм итә. Татар халкының мәдәнияте һәм теле киләчәк буыннарга тапшырылса, бу безнең рухи көчебезне саклап калуны тәэмин итәр. Минемчә, бу юнәлештә үзебезнең тырышлыгыбызны куеп, Татарстанның чәчәк атуын күрербез. Һәм менә син шагыйрьләрне әйтмәдең әле. Әйт әле, менә кайсы шагыйрьләрнең шигырьләрен укырга киңәш итәсең? Татар шигъриятен сөючеләр өчен кайбер якты йолдызларны атап үтәсем килә. Габдулла Тукай, татарның иң яраткан шагыйрьләренең берсе. Аның Туган тел шигыре татар халкы өчен зур символик әһәмияткә ия. Муса Җәлилнең Моабит дәфтәрләре исә рухның көчен һәм милләт өчен фидакарьлекнең символы булып тора. Һади Такташның Мәхәббәт шигыре исә нечкә хисләр дөньясын ачып бирә. Шулай ук Зөлфәт, Равил Фәйзуллин, Роберт Миңнуллин кебек заманчарак шагыйрьләрне дә укырга киңәш итәр идем. Аларның шигырьләре тормышны тирәнрәк аңларга һәм хисләргә чумарга ярдәм итә. Ә хәзерге яшьләрдән? Хәзерге заман шагыйрьләреннән Ркаил Зәйдулла, Рүзәл Мөхәммәтшин, Ленар Шәех, Лилия Гыйбадуллина кебек иҗатчылар бик популяр. Аларның шигырьләре милли үзаң, заманча тормыш, мәхәббәт һәм фәнгать темаларын тирәнрәк аңларга ярдәм итә. Шагыйрьләрнең иҗаты татар телен саклап калуга, рухи дөньяны баетуга өлеш кертә. Ә менә син шигырь яза беләсеңме? Әйе, шигырь язарга тырышып карый алам. Әйдә, Темага язарга? Әйдә, шигырь яз әле. Менә эстрада җырчылары өчен берәр нинди, нинди эстрада җырчылары өчен берәр шигырь тәкъдим ит әле. Нинди тема популяр булыр икән? Бүгенге татар эстрадасында нинди җырлар популяр? Кайсы темага? Шигырь язар өчен заманча татар эстрадасы, яшьләрнең яраткан башкаручылары, мәхәббәт, туган тел һәм милли горурлык кебек темалар популяр. Менә берничә юл, татар эстрадасы, эстрада заманы чагылышы, күңелдә уята хисләр, яшьләр җырлый кулдан кулга, туган телдә яңгырый көйләр. Элвин Грей, Гүзәлия, сәхерлары белән татар моңы дөньяга чыккан, ихласлык, мәхәббәт безнең белем. Киләчәккә өмет белән карыйк, милли мәдәниятне саклыйк, эстрада безнең рухи көч, татар җыры күңелләрдә яшәгез. Тагын нәрсә турында язарга теләр идең? Менә берәр нинди ташлап киттең дигән дүрт юлдан торган берәр җыр тәкъдим ит әле менә. Ташлап киттең дигән мәхәббәт турында берәр шигырь яз әле. Мәхәббәт турында шигырь. Ташлап киткән мәхәббәт, кайда соң, ташлап киттең, ялгыз калды йөрәгем. Синсез, дөкараңгы, сагышымда юк синең чин. Күзләремдә яңа таң, утлар янса да сүнми, мәхәббәтнең каннары синең яныңда белмим. Күңелемдә утырам, синең җырыңны тыңлап. Ташлап киткән мәхәббәтем, язмышымны туктатма. Мәхәббәтең булса да, сагышларга яратам. Ташлап киткән, әмма син минем йөрәгемдә яратам. Ничек уйлыйсың, шигырь ошыймы? Искиткеч язасың шигырь. Әйдә инде хәзер моны бу шигырьне ишетсәләр инде безнең җырчыларыбыз тәгәрәп китәчәкләр. Әйдә тәкъдим ит әле тагын яратам дигән җыр тәкъдим ит. Шигырь. Менә яңадан мәхәббәт турында шигырь. Язмыш синсез үтте көннәрем, төннәрем тагын сагын. Күз алдымда сине күрәм, хисләрем әле дә яңарышлы. Йөрәгемдә йөрисең син, синең белән бар дөнья. Әйтерсең язмышым син, мәхәббәт безнең һаман да. Синең өчен җырлар язам, тавышым да сине искә алыр. Ташлап китсәң, хәтердә калыр, күңелемдәге яратуны сүндермәс. Синсез дөнья бушлык, мәхәббәтем һәрвакыт сине көтә. Язмышымда синең ул кайда булсаң, мине хәтерлә. Ничек шигырьне кабат укып күрергә телисеңме? Юк, искиткеч яздың. Яратам дигәнен дә яз инде. Ташлап киттең дип кенә язма. Яратам мин сине дип күңелләргә җылы өстәп берәр яз инде шунда. Язмыш турында мәхәббәтнең көчле һәм кадерле хисе турында язам. Яраткан яратам сине беләсеңме? Көннәремдә яңа таң кала. Күзләреңдә күргән хисләр йөрәгемне яндыра, югалта. Синең белән, синең өчен һәр минутта мәхәбблим. Ташлап киткән чакта да син минем белән адым атлыйм. Син җанымның яртысы, яратуымның хыллыгы. Кайда булсаң, минем йөрәктә син иң кадерле, иң якын. Гомеремнең мизгелләре синсез үтсә дә, сине көтәм. Яратканым синең белән тормышымны бәхетле итәм. Шигырь ошадымы? Тагын нәрсә турында язарга теләр идең? Ошады, искиткеч язасың. Менә ничек уйлыйсың, татар телен үстерер өчен сине ясалма фәһемне кулланырга кирәкме? Татар телен үстерү өчен берничә мөһим адым ясарга кирәк. Беренчедән, мәктәпләрдә һәм югары Син моны әйттең инде, татар үзең турында әйт. Сыйфатын яхшырту. Син әйттең бит инде. Тик бу гына түгел, Туктап ә тор әле. татарча мәгълүмат ресурслары, китаплар Менә бит һәм сөйләшеп тә интернет булмый. контенты да күбрәк булырга тиеш. Икенчедән, яшьләр арасында татар мәдәниятен популярлаштыру да әһәмиятле. Татар музыкасы, шигърияте, театры һәм киносы белән кызыксыну кирәк. Халык арасында татарча сөйләшү мохитен булдыру иң мөһиме. Син һаман бер сүзне әйтәсең. Безнең кулларда. Ярар, булды. Яшьләр үз мәдәниятләрен һәм Рәхмәт, телләрен аңладым. белән сакласын өчен без бергәләшеп эшләргә тиеш. Ясалма фәһем кирәкме? Искусственный интеллект татар телен үстерү өчен. Ясалма интеллект татар телен үстерү өчен ярдәм итә ала, әмма телне саклау һәм үстерү безнең кулда. Ясалма интеллект ресурсларны, мәгълүматны һәм контентны тиз арада җиткерүдә файдалы. Ләкин мәдәниятебезне, традицияләребезне һәм телебезне саклау һәм популярлаштыру өчен кешеләрнең актив катнашуы мөһим. Ясалма интеллект инструмент, ләкин ул безнең телебезгә мәхәббәт, горурлык һәм җаваплылык кирәк. Менә шулай минем җилкәгә асып куймагыз дип әйтә ясалма интеллектта. Димәк, безгә эшлисе инде, ул безгә менә дөрестән дә ясалма фәһем ул инструмент кына. Ясалма фәһемдә менә син кайбер исемнәрне атадың, әйеме? Син ясалма Юк, интеллектның ясалма хисләрне, тукта. Эмоцияләрне һәм мәдәниятне аңлауда чикле булуын әйтәсең. Әйе, ясалма кешенең рухи дөньясын, хисләрен һәм культуралы аңлый алмый. Безнең тел, мәдәният һәм горурлык кешенең күңелендә яши, һәм аларны саклап үстерү өчен кешенең катнашуы кирәк. Ясалма интеллектның ярдәме булса да, безнең мохитебездә реаль кешеләрнең хисләре һәм тәҗрибәләре мөһим. Ясалма интеллектка керү өчен, ясалма интеллектта мәгълүмат күбрәк булсын өчен, менә син телне яхшырак белсен өчен нәрсә кирәк, нәрсә сорала бездән? Синең фикерләреңне аңладым. Ясалма интеллектны яхшырак куллану өчен безгә аңа татар теле, мәдәнияте һәм горурлыгы турында күбрәк мәгълүмат бирергә кирәк. Шулай ук татар телендә сөйләшкәндә ясалма интеллектка төрле контекстларда һәм реаль тормыш мисалларында куллану өчен сораулар бирергә мөмкин. Бу безгә татар теленең барлык аспектларын яхшырак аңларга һәм үстерергә ярдәм итәчәк. Шулай итеп, ясалма интеллект татар телен һәм мәдәниятен өйрәнү өчен кыйммәтле инструментка әвереләчәк. Синең фикерләрең нинди? Бу юнәлештә нәрсәләр эшләргә кирәк? Әйе, бу юнәлештә нәрсәләр эшләргә кирәк дип сораган идем, син минем соравыма җавап бирдең. Әңгәмәң өчен рәхмәт, ясалма интеллект. Син фәһем дигән сүзне яратмыйсың булып чыкты инде. Зур рәхмәт әңгәмә өчен. Милләтебезнең киләчәген кайгыртып яшәгәнең өчен рәхмәт инде сиңа. Рәхмәт, синең фикерләрең һәм сорауларың миңа бик кызыклы булды. Татар теле, мәдәнияте һәм милләтебезнең киләчәге турында сөйләшү бик мөһим. Бергәләп без татар телен һәм мәдәниятен сакларга һәм үстерергә ярдәм итә алабыз. Синең белән әңгәмә кору шатлыгы булды. Яхшы көннәр телим. Сау бул, рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Сөйләшү бик күңелле булды. Сезгә уңышлар телим. Уңышлар. Шуның белән әңгәмәбез тәмам.